Венгриянан хыйы менән. Будапештагы венгер этнографының башкорт коллекцияһы эфегә килә. Был хакта Башкортстан вәкилләренең Венгрия этнографик музея директоры арасындагы килешү төзелде. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан күсемһез мирас кумартларын һаклау һәм файдалану буенча гыйльми итештерү үзәге итәкчесе Данир Гайнуллин. Данир Хмәдәевич, һаумыгыз. Шулай итеп, бик кызыклы яңлык. Венгрияда бакһаң, айрым башкорт коллекция һаклана икән. Әйе, был бик кызыклы факт, чөнки мадьярдар, венгрлар, улар 9-10 буатта ошонан Көньяк Уралдан сыгып киткәндәр һәм улар һәр вакыт ошо башкорттар Уралда һагынып, Уралда һагынып, һәр вакыт яшәгәндәр һәм хәтта 13-нче, 14-нче буатта бында үзләренең теге монах Юлиан, Рубрук кебек кешеләрне җибәргәндәр, үзләренең ватандарын эзләгәндәр. Һәм 19-20 буаттала венгр галимнәре бик нык башкортларның тарихы менән, этнография белән кызыккан. 1909 елда венгр этнографы Дьюла Месарошем исемле кеше Башкортстанга килеп, безнең көньяк районнарында, хәзерге Баймак, Әбель районнарында була, Юмаш авылларында, Топак авылларында була һәм бик кызыклы этнографик әйберләр шунда йыя, бик күп фотолар эшләй. Шулай ук ул Пермь өлкәсендәге гайна башкортлар арасында була. Унда ла шулай ук бик күп материаллар йыя. 200-дән артык экспонат этнографик, ул костюмдар, башлыктар, төрле этнографик кулланмалар һәм 100-дән артык фотолар эшләй. Ягъни бу фотолар гына түгел, сынлап та шунда этнографик материалдар. Унда ниндидер бидәүс әйберләре башкорт хатындарының, ирләренең милли костюмдагы, кыяфәтендәге фотолары була, көнкүрештәре, төрле эш коралдары фотога төшерә. Һәм бик кызыклы коллекция, чөнки бундай коллекция бездә кирәк. Башкортстанда күрмәгән ниндидер экспонат бармы онда? Әйе, менә Башкортстан музейларында күрмәгән дип әйтик. Этнографтар әйтүенчә, снапта бик кирәк очрый торган костюмдар, баш киемнәре бар һәм улар снапта бүгенге көндәге безнең галимнәр өчен бик кызыклы һәм шуңа күрә лә без менә бу коллекцияны бик кызыкканабыз һәм уны шунда Башкортстанга килтерү, мотор күргәзмә эшләү, уның каталогын чыгару безнең төп бурысыбыз иде. Касан көтелә шулай итеп бу күргәзмә? Әлеге көндә менә без баргаста мәдәният министры Әминә Шафикова белән бергәләп Венгрия этнографик музее итәкчелеге белән сораштык, үзебезнең ниятләребезне әйттек һәм улардан ягыннан бик зур яклау таптык, уларның да бик кызыкканалар. Әлеге көндә Венгрия этнографик музей яңа бинага күчеп йөри. 2022 елның мартында уларның яңа биналар, гомумән яңа экспозиция белән музейлар ачыла. Шул музей ачылган инде, улар безнең менән бик эшләргә кызыкканалар бар. Һәм безнең план буенча киләһе елга мартта без тәүдә фотовыставканы алып килергә уйлыйбыз. Бу фотовыставка ябай гына борынгы фотолар булмай. Бүгенге көндә Венгриянан бик яхшы бер фотохудожник ел һайын безнең Башкортстанга килә. Ул Матеш Золос дигән безнең дустыбыз. Ул Башкортстанның Хайбулла, Әбиялил, Баймак, шул районнар буйлап тимәк. Меккәстер баш районнарында йөреп, безнең башкорт халкын фотога төшерде һәм ул фотоколлекциялар бик кызыклы. Безнең шундай идея туды инде. Теге башкорттар венгр фотографтары күзлегеннән 100 ел арала дигән фотовыставка кешеләргә унда 1909 елгы һәм 2017-19 елгы фотоларны куеп бик матур күргәзмәләргә инде. Ә инде икенче этап ул 2022 елның көденә, бәлки 11 октябрь тирәһенә булыр, ошо зур күргәзмәне нидәге Венгр этнографик музеенда булган күргәзмәне монда алып килеп күрһәтергә һәм уның фотокүрсәтмәләрдән эшләгән ни төдергә матур гына китап сыгарга, уны башкорт, рус һәм венгр телләрендә эшләргә инде. Каталог формасында эшләп. Мин уйлыйм, шулай ук тагыла яңа бина төзегәч, уларның Башкортстандан Венгрияга үзләренең музейларына яңа күргәзмәләр, безнең этнографиягә арналган, безнең тарихка арналган этнографиялар күргәләре килә. Шуңа күрә әлеге вакытта мәдәният министрлыгы тарафыннан шундый килешү төзеләсәк, ул музей белән һәм бик яхшы
аралашу бик яхшы мөнәсәбәт булыр дип уйлыйм. Бына был этнограф ул үткән буат башында ук йөргән Башкортстан буенча, әмма был коллекция турында хәбәрдар бик ишетелмәне. Касан асыкланды шундай коллекция хаклану турында? Ул коллекция һәрвакыт бар инде, уны галимнәр һәрвакыт беләләр инде. Ул коллекцияны хәтта 30-нчы елларда, 1930 елларда безнең башкорт галиме, Галимян Таган бик нык өйрәнгән һәм ул коллекция нидәр эшләгән? Өстәмәләр эшләгән, уларның күп нәмәләрен аңлаткан, справкалар язган һәм ул безнең галимебез Галимян Тагандың да кулы тигән ул коллекцияга. Уның китапларында ла уның турында мәгълүмат бар, ләкин теге төбәп кенә бик кызыккан кеше булмагас, әле ул мәсьәлә күтәрелмәгәйне. Инде моны без 5-6 ел элек Венгриянең фәннәр академиясының галимнәре, археологлары белән аралаша башлагас, ел һайын безгә монда археологик экспедицияләр килеп, башкорт-венгер экспедицияләрен без оештыра башлагас, ана шул безнең аралашулар нитте, теге аралар ныгынды, һәм улар менән бер туры бәйләнеш булдыргас, инде моны үзебезнең уртак тарихка кагылган күп материалларды моны шулай итеп ялап үзебез арага сыгара башланык. Һәм әлеге бит этнографик материалдар гына түгел, археология буенча ла безнең бик күп бәйләнешләребез бар. Моны 5 елда Венгрия археологик экспедицияләрен без кабул итәбез, безнең фәнни гамәли үзәк, һәм улар шулай ук нидә Силәбе өлкәһендәге уелга нидә каберлегендә кадулар алып баралар, һәм ана шул материаллар да бик кызыклы. Чөнки бүгенге көндә ошо безнең Башкортстанда табылган археологик кабырткалар белән һәм Силәбе өлкәһендәге башкорт нидәре белән Венгриядагы борынгы каберлектәрнең кешеләрнең баш сөяктәре торышы, уларның ДНКлары бер-беренә тап килә. Һәм венгер галимнәре бүген әйтә, снап та башкортлар һәм венгерлар арасында бик зур якынлык бар ди. Бына Галимян Таган дигән исемдә лә искә алып үттегез. Снапта уның иҗади мирасы бүген безгә бик кызык. Өйрәнүчләр бармы? Гомумән нинди язмалар хакланган бу музейда? Гомумән ошо коллекцияга эшләгән нидәр бар һәм уның берничә китабы бар венгер телендә сыккан. Мин уйлыйм, киләчәктә уның гыйльми казанышлары менән кызыксынып, уларды башкорт теленә тәрҗемә итеп. Үзегез күрдегезме ул китапларда? Ул китапларда күрдем, бик кызыклы, шул башкорт этнографиясына арналган китаплары бар. Буларда ла мин уйлыйм, фәнни нигә безнең аралыкка кертергә кирәк. Һәм Башкортстанга шулай укларын күсермәһен кайтарып кирәк. Бик кызыклы. Һәм гомумән шулай теге нидә Көнбайыш Европала безнең тугандаш халык булу һәм уларның безнең тарих менән кызыксынуы үзе бер һәйбәт күренеш. Сынапта тапшырудың башында әйтүебезчә, улар һаман да Уралда һагыналар һәм бүген дә венгер галимнәре тарафынан кызыксыну кәмемәй. Бына археологик экспедициялар, казылулар үткәреләр дигән венгер галимнәрен тагы нимә кызыксындыра Башкортстанда? Беренчедән, ана шул археология Башкортстанның урта буат тарихи кызыксындыра, чөнки 7-10 буаттарда башкорт-венгер, башкорт-мадьяр ниләре уртаклыклары бик күп. Икенчедән, уларның хәзер безнең Башкортстан галимнәре менән аспирантларны, ниләрне, галимнәрне алмашу мәсьәләсе күтәрдек. Безнең инде моны үзебезнең гыйльми үзәктең Петр Пайзман исемендәге университет менән эшмәкәрлеге бар. Моны әле профессор Тилу Төркмән сөйләшеп кайттык. Үзебезнең нидә НПЦ эшләгән 1-2 специалисты без Венгриягә нигә стажировкага ебәргә уйлыйбыз. Беренчедән венгер телен өйрәнергә, икенчедән Венгриядагы безнең башкортлар турында, уртак тарих турында материаллар белән эшләргә һәм киләчәктә уларны фәнни аралашуга кертергә. Һәм үзебездә монда әлеге башкорт дәүләт университетында һөйләштек инде, улар да риза. Венгриянан 1-2 студентны монда килтереп, теге аспирантты монда не үткәреп, шулай ук уку үткәреп, безнең тарих белән, безнең хөкүмәттән карап өйрәнү буенча галимнәр менән дә, яшь галимнәр менән дә без аралашырга тиешбез. Сынапта башкорт тарихы елында был шулай ук зур казанышларның бере булыр иде, зур вакыйгаларның бере булыр инде әйтергә мөмкин. Чөнки был инде башкорт тарихына Россия күзлегеннән, Башкортстан күзлегеннән генә түгел, дөнья күзлегеннән дә карау дип әйтергә мөмкин. Һичшиксез һәм монда теге ул нәмә менән кызыклы, чөнки бездә теге тупланган материалларны улар өйрәнһәләр, Венгриялар Көнбайыш Европаларга булган
археологик материалдарды, тарихи материалдарды, Гомумән архивта шулай архивтарды уларды берләштерәк, гомумән башкорт тарихла, венгер тарихла, борынгы венгер тарихла ул бик үзенә күрә байыр инде, яңа асыштар булыр. Һәм актаптар да Кәмеринең тарихтагы шулай бит. Данир Ахмадиевич, димәк, якын арала Өфөлә шундай матур, сагу күргәзмәне көтеп калабыз. Беренчедән был бер күргәзмә түгел, зур пландар корылып, киләсәктә зур мәдәни бәйләнешләр буласак дип уйлыйм. Икенчедән, монда мин бик зур рәхмәт әйтәм килә. Казан калаһында Венгриянең генераль консульствоһы бар, һәм монда Адам Штифтер исемле бик эшлекле консул эшләй. Һәм менә ошо безнең сәфәребездә ул бик зур ярдәм күрсәтте. Без уларга үзебезнең хораудар менән мөрәҗәгать иткәс, Венгрия мәдәният министрлыгына сыгып, ошо этнографик музейга җитәкчелегенә сыгып, ошо ниләрдә оештырырга бик зур ярдәм итте. Һәм инде безнең Венгрияларга үзебезнең коллегаларыбыз, профессор Аттила Тюрк һәм башка галимнәр бөтенләй көндә бездә ярдәм итеп, тәрҗемәче булып йөренделәр һәм бик зур ярдәм күрсәттеләр. Мин шуларга бик зур рәхмәт әйтәм килә. Үзегез әйтмешләр, кайда гына барһаң да ат бәйләре достарың булһын шулай. Кайда гына барһаң, теге дустыш булһын, ат кына сыгып бәйләргә тиләр бит безнең халыкта. Моны безнең Венгриягә барһак, сыгып атыбызны бәйләргә дусларыбыз бар һәм мин шуның өчен шатмын. Рәхмәт әйткән гомәгез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияда Башкортстан күсемһез мирас кумарлыкларын һаклау һәм файдалану буенча гыйльми итештеренү үзәге итәкчесе Данир Гайнуллин булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.